Xayrlı kun исәнмесез. Бүген 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме. Яңа гасыр каналы эфирын Канун, парламент, җәмгыять программасы дәвам итә. Алдагы 25 минутта атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгаларына тукталырбыз. Бу атнада Казан зур халыкара вакыйга үзәгенә әверелде. Башкалада Евразия хөкүмәт-ара советының утырышы узды. Бу совет составына Россия, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан һәм Армения керә. Утырыш җомга 30 апрельдә Казан ратушасында Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин җитәкчелегендә үтте. Көн тәртибендә Евразия икътисади берлеге кысаларында интеграция мәсьәләләрен карау, аерым игътибар ичке базарны ныгытуга, таможня тарифларын көйләү, шулай ук космик тикшерүләр өлкәсендә хезмәттәшлеккә бирелә. Добрый день, коллеги. Дорогие друзья. Берлек составына кергән Россия, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Әрмәнстанның хөкүмәт башлыклары, Куба, Молдова, Үзбәкстаннан күзәтүчеләр статусында һәм Таҗикстан белән Төркмәнстаннан махсус кунаклар. Бүген алар бер өстәл артына җыелды. Онлайн катнашучылар да бар. Михаил Мишустин аларны сәламләп игътибарны төп темага юнәлтә. Наши общие проекты нацелены на то, чтобы обеспечить рост экономики. Безнең уртак проектлар икътисадны үстерү, халыкның яшәү дәрәҗәсен яхшыртуга юнәлтелгән. Бу хакта үз юлламасында Владимир Путин да билгеләп үткән иде. Алда зур эш көтә. Инде чаралар планы расланган, алар буенча 10 халыкара килешү һәм 60 норматив хокукый актны булдыру күздә тотыла. Ел ахырына кадәр берлек кысаларында кредит тарихларын алмашу буенча килешү дә имзаланыр. Моннан тыш уртак цифрлы мәйдан булдыру буенча эш дәвам итәчәк. Евразия икътисади берлегенең ичке базарында каршылыклар, чикләүләрне бетерүгә аерым игътибар булырга тиеш ди премьер-министр. С коронавирусом существенно повлияло на мировые рынки. Коронавирус дөнья базарына нык тәэсир итте. Хөкүмәт ягыннан товарны читкә чыгаруны контрольдә тоту мөһим. Бу бәя артмасын өчен кирәк. Сүз беренче чиратта авыл хуҗалыгы продукциясе турында. Бу мәсьәлә безнең халкыбыз өчен җитди. Хөкүмәт башлыклары төп 12 мәсьәләне карый. Иң мөһимнәре коронавирус белән көрәш, космик технологияләр өлкәсендә хезмәттәшлек, сәнәгать һәм сәүдә. Берлек илләрендәге икътисадның нигезе сәнәгать, бу юнәлештә килешеп, уртак сәясәт алып бармыйча, бердәм товарлар базары булдырып булмый. Мин санитар һәм биологик куркынычсызлык буенча бердәм стратегия булдырырга тәкъдим итәм, аеруча куркыныч инфекцияларның барлыкка килү белән бәйле рәвештә. И провели серьезную работу, которая касается Азык-төлек куркынычсызлыгы буенча зур эш алып барды. Хәзер бу турыда күп сөйләнә. Мәчке базарны сөт, ит, икмәк, бәрәңге һәм башка ризыклар белән тәэмин итә алабыз дип ышанып әйтә алам. Знаком событиям направления усиления сотрудничества. Бүгенге очрашуның җитди вакыйгасы ул Евразия икътисади берлеге һәм Төркмәнстан арасында хезмәттәшлек турында меморандум имзалау, утырыш интеграция үсешенә өстәмә тәргеш бирәчәк. Казандагы очрашу вакытында Кыргызстан белән Таҗикстан премьер-министрлары очрашты. Әлеге дәүләтләрнең чигендә килеп чыккан кораллы каршылыкны хәл итү буенча сүз бара. Эту ситуацию обсудили с уважаемым премьер-министром Республики Таджикистан. Без бу хәл турында Таҗикстан премьер-министры белән сөйләштек, каршылыкны тыныч юл белән сәяси дипломатик сөйләшүләр аша хәл итәргә әзер булуыбызны белдердек. Хөкүмәт башлыклары Казанның бу юлы да халыкара вакыйганы югары дәрәҗәдә уздыруына сызыклый. Кунакчыллык өчен залда утырган Рөстәм Миңнехановка шәхсән рәхмәтләрен җиткерәләр. Традиционная русская, кавказская гостеприимство и высокий уровень организации нашего мероприятия. Федерация Советы рәисе Валентина Матвиенко җитәкчелегендә бу атнада Санкт-Петербургта илдәге закон чыгаручылар советы утырышы узды. Анда Татарстаннан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Федераль һәм төбәк парламентарийлары Владимир Путин юлламасын тормышка ашыру буенча фикер алыша. Фәрит Мөхәммәтшин юлламада куелган максатларга ирешү өчен төбәкләрдә нәтиҗәле эш алымнарын булдырырга кирәклегенә басым ясады. Чөнки күпчелек бурычлар ил төбәкләренә кагыла диде ул. Валентина Матвиенко әйтүенчә, максатларга ирешү урыннардагы командаларның тырышлыгына да бәйле. Мы уже приступили к реализации. И Валентина Ивановна вот сейчас подчеркнула, мы должны раньше, чем федеральный центр, проанализировать всю эту ситуацию и все пункты послания президента, они у меня на руках. В одной таблице 66 поручений полностью касаются регионов. Первично наша работа. И потом она будет аккумулироваться в правительстве, надеюсь, Российской Федерации, и вместе будут приниматься решения. Нам надо выработать вот такой надежный, эффективный механизм, и количество автобусов школьных посчитать, и карет скорой помощи посчитать, и еще раз просчитать долги бюджетные, коммерческие, сроки их погашения. Много, 66 вопросов я для себя выписал. Татарстан уже все посчитал и правильно сделал. И когда все говорят, ну вот, Татарстан так развивается, ну потому что эффективная региональная команда,
не спит, все просчитано, уже начинает работать с правительством. Это правильно, я прошу вот всех председателей региональных парламентов вот равняться на такой стиль. Коллеги, вот сейчас время действовать, нельзя стоять на месте, надо шевелиться. А правительство должно обеспечить равное отношение ко всем субъектам федерации. Мы единая федерация. А мы будем, Совет Федерации, внимательно следить, чтобы регионы не были обижены, а чтобы было все по справедливости. А Татарстан молодец. Бу атнада Дәүләт Советы тормышы депутатлар эшчәнлегендәге кайбер вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә парламент көндәлеге. Дүшәмбе Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Санкт-Петербургка эшлекле сәфәре вакытында Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салды. Парламент башлыгы төньяк башкалада яшәүче милләттәшләрне сәламли. Габдулла Тукайның тууына 135 ел булу һәм туган тел бәйрәме белән котлады. Санкт-Петербургта яшәүче татарлар да, урыслар да, башкалар да менә шулай җыелып, аны искә алып, шатланып, күрешеп аралаштык. Казанда Бердәм Россия партиясенең төбәк бүлекләре хезмәткәрләре өчен цифрлы компетенцияләрне үстерү буенча курслар башланды. Анда илнең төрле шәһәрләреннән 150 кеше катнаша. Алар белән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин очрашты. Ул белдергәнчә, республикада мәгълүмати технологияләрне киң куллану безнең конкурентлыкны арттыруга этәргеч бирә. Татарстанда цифрлаштыру мәсьәләләренә игътибар зур. Бердәм Россия партиясе документларны цифрлаштыру, мониторинг системасын кертү, халыкны онлайн кабул итү, хезмәттәшләргә онлайн белем бирүне җайга салган. Цифровая деятельность, цифровизация – это не дань моде, это вот не копия с Запада, это реальная потребность, которая создает возможности в сфере применения профессиональных навыков, совершенствует форму обратной связи, делает власть более открытой и доступной, а значит более доверительной. Республикада 30 апрельдән яңа конкурс башланды. Анда мәктәп укучылары, балалар бакчаларына йөрүчеләр, гаиләләр катнаша алачак. Төп шарт Татарстанга килергә чакырып видео төшерү. Шундый тәүге роликны журналистларга да күрсәттеләр. Кунакка 3 телдә чакырырга була. Татарча һәм тагын 2 телдә. Роликлар TikTokка куелачак. Анда тавыш бирү нәтиҗәсендә финалистларны ачыклыйлар. Җиңүчеләрне жюри сайлый. Иң яхшы видеоролик авторлары Алабуга музейларына һәм бу шәһәрдәге Адамнар мәктәбенә экскурсиягә барачак. Конкурста катнашу өчен роликны экранда күрсәтелгән электрон почтага җибәрергә кирәк. Дети, проживающие в той или иной местности, на своем родном языке. Балалар татар, рус, чуваш, мари, мордва булсынмы, үз телләрендә видео чакыру язып, үзләренә кунакка дәшә ала. Татарстан студентлары социаль стипендия алсын өчен нишләргә, интернетта яшьләр өчен зыянлы булган мәгълүмат урнаштыруны ничек туктатырга? Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга белем бирү оешмаларында хезмәт хакын арттырып буламы? Татарстан Дәүләт Советы каршындагы яшьләр парламенты утырышында шул мәсьәләләрне күтәрделәр. Монда билгеле булганча, социаль стипендия түләү тәртибенә үзгәреш кертелү сәбәпле берничә мең студент әлеге ярдәмне ала алмый. Бу мәсьәләгә карата яшьләр парламентының үз фикере бар. Утырышта катнашкан тәҗрибәле депутатлар яшьләр эшчәнлеген уңай бәяләде. Хатын-кыз ветераннарга тыл хезмәтчәннәреннән төрлечә ярдәм итү, сугыш турында хатирәләрен язып алып фотогалереяга туплау, алар батырлыгын яшь буынга җиткерү. Бу Дәүләт Советының мәрхәмәт, хатын-кыз депутатлар берлеге оештырган сугыш хатын-кыз йөзле була алмый проекты буенча башкарылган эшләр. Татьяна Ларионова аңа нәтиҗә ясады. Сугышта катнашкан, тылда эшләгән хатын-кызларга диспансеризация уздырылган, торган җирләре тәртипкә китерелгән. Пандемия вакытында һәр төрле ярдәм күрсәтелә. Хәзер ковидка каршы вакцина кадату оештырылган. Бу проект дәвам итәчәк. Хатын-кыз депутатлар республикадагы 22 меңнән артык тыл хезмәтчәнен шифлыкка алган. Наш проект, он действительно... Без башлап җибәргән бу проект чынлап та ветеран хатын-кызларга игътибарны арттырды. Аларның проблемаларына тагын да җитдирәк карарга этәргеч бирде. Сугыш чоры хатын-кызы батырлыгын бөтен чин барлыгы белән күз алларга мөмкинлек ачты.
Хафиз Миргалиев белән Артем Прокофьев КПРФның үзәк комитеты составына сайланды. Мондый карар партиянең Россия съездында кабул ителә. Аның нәтиҗәсе буенча КПРФның Татарстандагы бүлегендә сөйләделәр. Мәскәүдә узган съездда коммунистлар эшләренә йомгак ясап, үз җитәкчеләре итеп Кабат Геннадий Зюгановны сайлады. Партиянең алда торган бурычы дәүләт думасына сайлауда катнашу. Аларда Татарстан коммунистлары аерым төбәк исемлеген тәкъдим итәргә җыена. Исегезгә төшерәбез. Узган сайлауда алар Ульяновскидагы вәкилләре белән берләшкән иде. Кандидатлар буенча төгәл карар июньдә кабул ителәчәк. Безнең алдыбызда зур бурыч тора. 19 сентябрьдә безнең 42 депутатыбыз түгел, может 150-160 депутатыбыз булырга тиеш Госдумада. Аның өчен һәрбер безнең яклаучыбыз һәм без үзебез көнен төнгә ялгап, һәр көнне излекле рәвештә эшләргә тиешбез. Җомга дәүләт сайтында парламент дәресе 2021 кысаларында узган республик күләм иҗади бәйгеләр җиңүчеләрен бүләкләделәр. Анда Татарстан дәүләт сайты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Аның әйтүенчә, әлеге проект мәктәп укучыларында кечкенәдән закон чыгару эшчәнлегенә кызыксыну уята. Быел бу дәресләр туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган иде. Эшләр 9 номинациядә тәкъдим ителә. Конкурсның республика этабына 370 укучы, 80ннән артык укытучы үз эшен тәкъдим иткән. Иҗади эшләр рус, татар телләрендә. Аларда республикадагы 173 милләт вәкиленең бер тату гаилә булып туган телләрен, гореф-гадәтләрен саклап яшәүе күрсәтелә. Нет народа, который хочет забыть свой язык, свои традиции, свои обычаи, идущие из поколения в поколение. У каждого народа. На этом и зиждется наша жизнь, самые лучшие традиции. И вот это мы прочувствовали в рисунках, которые я вот тоже ознакомился и удивился. Какая талантливая молодежь у нас живет. Бу атнада республика прокуратурасы ата-аналарга мөрәҗәгать итте. Балаларны караучысыз калдырмагыз, аларның иминлеген тулысынча тәэмин итегез дип. Эш шунда ки, узган атнада Казанда 3 яшьлек бала 5-нче каттагы фатир тәрәзәсеннән егылып төшеп үлә. Ул тәрәзәгә куелган москит шелтәренә таянган дип фаразлыйлар. Бу хәл буенча җинаять эше ачылган, тикшерү бара. Мондый фаҗигаләрдән ничек сакланырга? Безнең репортаж. Фаҗига булган йорт менә шушы ул Павлюхин урамында урнашкан. 5-нче каттагы фатир тәрәзәсеннән егылып төшеп 3 яшьлек малай вафат була. Бик үкенечле хәл әлбәттә. Аның буенча прокуратура тикшерү эше башлаган. По предварительным данным на сегодняшний день. Бүгенгә булган мәгълүмат буенча бала караучысыз калган. Ул тәрәзә төбенә менгән, аны ачкан, москитлы шелтәргә таянган. Сетка баланы тотып тора алмый, ул егылып төшә. Тикшерү комитеты саксызлык аркасында үлемгә китерү маддәсе буенча җинаять эше ачты. Фаҗига булган йортта яшәүчеләр әйтүенчә, баланы әти-әнисе әбисенә калдырган була. Әбисе үз чиратында 13 яшьлек улына тапшырып куядыр китә. Несчастье, беда, конечно. Аллах сохранил, жалко ребенка. Это со всеми может случиться, не дай бог. Статистика буенча балаларның тәрәзәдән егылып төшүенең иң еш очрый торган сәбәбе тәрәзәләрнең җиңел ачылуы һәм москит шелтәрләре. 4 кызлы Насыйбуллиннар гаиләсе мондый бәладән балаларын алдан ук кайгыртып куйган. Яшибез 19 этажда, шуңа күрә бу квартирага күчкәндә безнең тәрәзәләргә куйдык бикләүч. Алла бит сакланганны саклармын дигән. Шуңа күрә балалар өчен әти-әни җавап бирергә тиеш. Менә монда ачкыч белән ачмасаң, тәрәзә только менә булайга әзгенә ачыла. Рәмия апа Кадырова фатир тәрәзәләренә ачкычларны 2 атна элек куйдырган. Хәзер 5 яшьлек оныгы өчен күңеле тыныч. Без үзебезне защищать иттек. Без менә шулай ачкыч менә тоже бу бер якка да арылмый. Беренче ача алмый да алам. Мондый җайланмалар балаларга тәрәзәне ачарга ирек бирми. Хәзер сезон башлангач аларны куюны сораучылар аеруча арта ди эшмәкәрләр. Исходя из последних очень печальных новостей, заказов все больше. Фаҗигале очраклар кызганыч артып тора, шуңа әти-әниләрнең уяулыгы да арта, ешрак заказ бирә башладылар. Бу балаларны бияклектән егылудан саклау өчен иң кулай алым. Узган елның 1 августыннан кертелгән санитар таләпләр буенча мондый җайланмалар йортны кулланышка тапшырганда урнаштырылган булырга тиеш. Ә элек төзелгән йортлар тәрәзәләрен җиһазлау буенча махсус программа кирәк ди Татарстанда бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил. Нам необходимо сейчас принять комплекс мер.
Безгә балык булмаган балалар яшәгән фатирларның тәрәзәләренә чикләүләр урнаштыру буенча бик күп мөрәҗәгатьләр килә. Киләчәктә бу мәсьәлә буенча Дәүләт Советына программа булдыру тәкъдиме белән чыгарга җыенабыз. Павлюхин урамы 120-нче йорттагы бу фаҗига быел беренче очрак. Кызганыч, узган елда моңа охшаш очраклар булды. Июльдә 8-нче каттан егылып 4 яшьлек кыз вафат була. Әлмәттә 3 яшьлек малай 9-нчы каттан егылып төшеп үлә. Иң беренче һәм иң төп сәбәп балаларны караучысыз калдыру дип белгечләр. Ә моның өчен җинаять җаваплылыгы каралган. Татарстанда Бердәм Россия праймеризында катнашучыларның халык белән очрашулары дәвам итә. Бу юлы Казан белән Азнакайда аралаштылар. Сүз экология, торак, коммуналь хуҗалык, балалар бакчаларына чиратлар турында бара. Бу проблемаларны хәл итү өчен кандидатлыкка кандидатлар нәрсә тәкъдим итә? Гөлнә Сәйфетдинова фикерләрне тыңлады. Казандагы очрашуда 6 кандидат катнаша. Үзләре ниятләре турында сөйләгәннән соң сорауларга күчәләр. Какие национальные проекты решают проблемы строительства детских садов? Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берләшмәсе җитәкчесе Татьяна Ларионова өчен гаилә балаларын яклау мәсьәләләре аеруча якын. Бу сорау аңа юллана да. 58 новых дошкольных учреждений. Соңгы 2 елда республикада 58 балалар бакчасы төзелде. Шул программалар ярдәмендә без 36 районда чиратларны бетерә алдык. Зур шәһәрдә проблема бар әле. Бүген чиратта 9733 бала тора, программа дәвам итәчәк. Сораулар төрле, хәтта күршеләреннән зарланышлар да бар. На то, что заливает сверху соседи, бывает на шум, запах из квартир. Люди обращаются постоянно. Кеше бик еш мөрәҗәгать итә, нинди генә хәлләр юк. Без торак кодексына үзгәрешләр буенча закон тәкъдим иттек. Ул тәртип урнаштырырга тиеш. Барлык милекчеләр үзләре өчен җавап тотачак. Һәр төбәктә моның өчен җаваплы органнар булдырылачак. Мы не можем ночью даже открывать свои форточки. Что конкретно будет предприниматься и что-то предпринято ли на сегодняшний день? Экология сорауларына Думаның хәзерге депутаты Фатих Сибгатуллин җавап бирә. Атар бистәсендә ләм кырлары бар, начарист кайчан бетә ди Казан халкы. У нас имеется проектно-сметная документация. Газларны чистарту утилләштерү гомумән торак массивы буенча проект смета документлары бар. Экспертиза үткән. Алга таба планга кертеп, киләсе елга эшне башларга да кирәк. Интернетның яшьләргә начар тәэсирен киметү кирәклеге турында да сүз кузгаттылар. 4-5 сәгать шунда утыралар. Аларында нәрсә күрә, нәрсә алалар, нәрсә белән килешәләр. Без барсын белеп бетерә алмыйбыз, җитешмәйбез. Шул мәсьәләләрне, шул проблемаларны күрергә һәм чишә белергә тиеш. Азнакайдагы очрашуларда сәламәтлек саклау, экология, үзара салым мәсьәләләренә тукталдылар. Үзара салымны тәкъдим иткән Равил Хөсноллин Татарстан хәзер авыл җирләрен яңартуга җыела торган акчалар күләме буенча беренче урында дип белдерде. Была проблема, когда Элек бу программада бераз аңлашылмаучанлык бар иде. Җирлеккә кергән авыл яшәүчеләрен төрле мәсьәләләр кызыксындырды. Кемгәдер юл, икенчесенә чишмә, өченчесенә зыяратны төзекләндерү кирәк. Хәзер карар кабул ителде. Һәр авыл моны аерым хәл итә. у меня есть значительный опыт по привлечению господдержки. Нефть тормагы өчен дәүләт ярдәме алуда тәҗрибәм бар. Һәм бу алымны төбәкләрне үстерүдә кулланырга кирәк. Әйтик, узган ел безнең компания 6 миллиард сум булышлык алды. Сайлау алдыннан Бердәм Россия үз программасын әзерли. Халыктан алынган тәкъдимнәр аңа нигез булачак. Праймеризда тавыш бирү майның 24-ннән 30-на кадәр барачак. Татарстанда ишек алларын һәм җәмәгать урыннарын тәртипкә китерү буенча чираттагы тавыш бирү башланды. Анда дәүләт хезмәтләре порталы, Татарстан Республикасы хезмәтләре мобиль кушымтасы аша яисә күп функцияле үзәкләргә барып катнашырга була. Тавыш бирү 30 майга кадәр дәвам итәчәк. Халык хузурына республикадагы 201 җәмәгать урыны һәм 5000 гә якын ишек алды куелган. Төзекләндерү өчен 200 ишек алды сайлап алынырга тиеш. Татарстан халкы шулай ук Казансу яр буен ямьләндерү буенча тавыш бирүдә дә катнаша ала. Биредә 12 парк булдыру каралган. Безгә двор бик кирәк. Кылгали урамының 20-нче йорты ишек алды. Монда яшәүчеләр ремонтны ярты гасыр буе көтә. 2 сабый әнисе Әлфия Арсланова балалар мәйданчыгы сорый. 4 елдан бирле без күрше площадкаларга йөрибез. Анда күбрәк балаларга уйнатырган урыннар күбрәк, безопасно. Күпчелек юлларны тәртипкә китерүне сорый. Ни машинада, ни җәяү йөреп булмый диләр. Безгә инде иң беренче юл кирәк. Аннан инде бик благоустройство менә детский площадкалар, менә шул стоянка кирәк. Сейчас проходит вырубка. Хәзер ишек алдындагы агачларны кисеп, ботакларын җыеп куярга булдык. Мин район хакимияте вәкилләре белән күрешеп торам. Әлеге ишек алды республика программасына кергән, әмма эшнең кайсы елда башкарылачагы билгеле түгел. Хәзер аны халык үзе тизләтә ала. Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталында иң күп
тавыш жиған 200 ишек алдын келесі елда біріншілерден болып төзекләндерәчәкләр. Топ-200 дворов мы можем по конкретно... Әлеге 200 ишек алды юнда билгеле булыр дип уйлыйбыз. Алар зур шәһәрләрдә генә түгел, Татарстан районнарыннан да сайлана. Хәзер 22-24 елда төзекләндерелергә тиешле 4000-нан артык ишек алды бар. Әлеге тавыш бирү шуларның 200-нде эшләрне иртәрәк башларга мөмкинлек бирәчәк. Кылгали урамындагылар үз тавышларын бирергә өлгергән инде. Без безнең тавышыбызны бирә башладык уже, бөтен кешеләрне тырышабыз бу ниде катнашырга. Дәүләт хезмәтләре порталында теләгән һәр кеше тавыш бирә ала. Моның өчен портал аша безнең ишегалды сайтына керергә һәм топ 200 тимәсенә басырга кирәк. Онлайн тавыш бирү юлы белән кеше күп йөри торган мәйданнарны формалаштыруда катнашырга мөмкин. Әйтик, Казан су яр буен төзекләндерүдә. Хәзер биредә төрле агач куаклар һәм пляж, киләчәктә исә төзекләндерелгән ял итү урыны булачак. Фронт хатлары тылдагы тормыш һәм безнең ил күрсәткән батырлык. Бу атнада Казанда сирәк фотолар һәм видеоматериаллардан торган интерактив күргәзмә ачылды. Ул «Җиңүгә юл. Тарихка кергән язмышлар» дип атала. Әлеге проект архив эше буенча Дәүләт комитеты һәм Дәүләт советының мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге тарафыннан тормышка ашырылган. Ачылыш тантанасында Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Бүген күргәзмәгә килүчеләр 76 ел элек булган мөхиткә, хәрби госпитальгә килеп эләгә. Монда төрле якта яралы солдатлар, алар контузия алган һәм шәфкать туташлары ярдәм күрсәтә. Монда барысы да шушы чорны хәтерләтә. Кәрим Тинчурин театры артистлары белән Казан театры училищесы шәкертләре рольләргә кергән экспозицияне Фәрит Мөхәммәтшин игътибар белән карады. Күргәзмә залларында Татарстанның Бөек Ватан сугышындагы җиңүгә керткән өлеше күрсәтелә. Менә Казан кинохроникасы кадрлары, фронт өчен кем күпме ярдәм күрсәтүе, киемнәр, азык-төлек җыю мизгелләре. Ә монысы Кызыл Татария газетасында басылып чыккан мәкалә. Колхозник Татария танк колоннасы өчен республика районнарындагы яшьләр 100 миллион сум акча җыю турында язылган. Бөек Ватан сугышы геройлары аерым экранда күрсәтелә. Это делается для того, чтобы отдать дань уважения, памяти, тому героизму, тому ратному подвигу, военному подвигу наших земляков, татарстанцев. Күргәзмәгә фронтовик хатын-кызларның сугыш турында истәлекләре дә кергән. Аларны мәрхәмәт депутатлары оештырган «Сугыш хатын-кыз йөзле була алмый» исемле проекцияларында язып алганнар. Каждая женщина выстояла, выдержала. Без бу проектта сугыш чоры хатын-кызларның язмышын күрсәтергә тырыштык. Алар арасында бик күп һөнәр ияләре бар. Һәрберсенең тарихи китап язырлык. Без бу проектны дәвам итәбез. Хәзер тыл хезмәтчәннәренең истәлекләрен, фотоларын җыябыз. Завод-фабрикалар фронт өчен эшли башлый. 1943 елда Татарстанда нефть табыла. Менә шул елда Камал театрында балалар өчен оештырылган чыршы бәйрәме. Ә менә бу фотода бөтен эшне ташлап фронт хатларын укыйлар. Бу сирәк кадрларны 9 майга кадәр Казан ярминкәсендәге күргәзмәдә күрергә мөмкин. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булышам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.